11 майдан 20 майга кадәр язылу 10 көнлеге игълан ителә. Бу көннәрдә сез Бөгелмә авызы газетасына ташламалы бәйдән язылып кала аласыз. 660 сум урынына 594 сум булачак. Соңга калмагыз, туган телебездә бергәләп иҗат итик, укый һәм аралашыйк. Исәнмесез, сезне Яне Хаят онлайн сәхифәсе сәламли. Узган атна бөгелмәләр өчен нинди вакыйгалар белән истә калды? Бу хакта алга таба. 5 май көнне республиканың һәр урманчылыгы агач утырту көне акциясенә чыкты. Анда теләге булган һәркем катнаша ала иде. Агач утырту саваплы эш. Шул сүзләрне истә тотып, Бөгелмәнең иреклеләр үсешен координацияләү үзәге вәкилләре агач утырту көне акциясендә катнашырга булган. Семен Плаксинның шатлыгы эшенә сыймый. Ул үз гомерендә беренче агачын утыртты һәм аны Советлар Союзы герое Газинур Гафиятуллин исеменә багышлады. Матур кояшлы көннәр башлану белән урманчылар һәм янгын сөндерүчеләр өчен иң кискен вакыт җитә. Яхшы һава шартларына сөйнеп, учак ягы бәйрәм итәргә каен су эчәргә теләүчеләр шактый җыела. Ләкин аларның саксызлыгы янгын чыгуга китерергә мөмкин. Үләннән агачка күчү ихтималы барын беркайчанда онытмыйк. Янгынга каршы режим 15 майга кадәр дәвам итәчәк. Бу көннәрдә урман территориясендә шашлык пешерергә, коры үлән яндырырга тыела. Әлеге кагыйдәләрне бозучылар өчен штраф күләме 400 меңгә кадәр каралган. Музейларның була төрлесе. 8-нче мәктәптәгесе исә җылы атмосферасы белән аерылып тора. Андагы экспонатларны Ольга Маханько кадерләп саклый. Биредә бүгенге көн буын өчен бик кадерле булган фронт хатлары саклана. Сугыш кырындагы барлык авырлыкларны, тетрәнүләрне тойган солдатлар, аларның берсендә дә зор белдермәгән. Шуларның берсенең авторы Ради Беневаленский. Ул булай дип яза: "Минем өйгә юлым барып Берлин аша булачак. Мин моңарда һич шикләнмим. Аңарга нибары 50 километр чамасы. Тиздән безнең гаскәрләр союзниклар белән очрашачак, һәм шуннан соң фашизм юк ителәчәк, һәм сугыш тәмамланачак. Алар батырларча бары алга атлаган, үзләренең киләчәк буынның тыныч күк йөзе өчен көрәшкән." Бергәләп агач утырттык. Бөгелмәләр әлеге акциядә активлык күрсәтте. Террорчылыкка каршы көрәш комиссиясенең чираттагы утырышы. Булар хакында сез Бөгелмә авызының Бөгелмә Татру сайтына кереп укый аласыз. Безнең белән булыгыз. Кабат очрашуга кадәр.